халык әкиятләре. Башмак. Борын заманда бер бабай яшәгән. Аның бер малае булган. Аталы улы. Яшиләр болар бер начар гына иде. Үләр алдыннан бабай малаена әйтә. Балам, ди, минем сиңа калдырлык бер нәрсәм дә юк инде. Тик бер башмагым гына бар. Кая барсаң да шуны калдырма, ул сиңа кирәк булыр, ди. Озак та үтми бабай үлә, улы ялгыз кала. Егеткә тасы үлгәндә 15-16 яшьләр була.